Без туры эфирда эшлибез. Барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Дини җырлар, нәшидләр башкаручы Ильяс Халиков җыр аша кешеләргә хак дин юлын эзләп табуда булышлык күрсәтүне үзенә максат итеп куйган. Ильяс бүген студиябезнең кунагы һәм үзенең дингә килү юлы турында үзеннән сөйләтик әле. Хәерле көн, исәнмесез, Ильяс әфәнде. Хәерле көн, Татарстан. Ассаламу алейкум, исәнмесез. Сез автор башкаручы, педагогика фәннәре кандидаты һәм шул ук вакытта Минбар татар дини театрының җитәкчесе. Менә бу театрның оешу тарихы ничек булды, Ильяс әфәнде? Һәм инде тамашачыга нинди спектакльләр тәкъдим итеп өлгердегез? Дөресен әйткәндә, бу театрның барлыкка килүе 2011 елларга барып тоташа. Чөнки ул вакытта, әле хәтерләсәгез, менә безнең дини җырлар башкарып биргән вакыт иде. Халыкка бит инде бары ничек тамаша кирәк, шоу ясарга кирәк, аннан соң инде кешене кызыксындырырга кирәк. Әгәр дә без 2 сәгать буе мөрәҗәгать кенә җырласак, ул бит халыкны ялыктыра. Шуңа күрә дә инде менә без шушындый юлны сайладык. Мен әйтәм, ни өчен әйтәм, татар эстрада театры бар, мәсәлән, Мунча Ташы театры бар, драма театры бар, башка төрле театрлар бар. Ни өчен әйтәм, татар дини театры булырга тиеш түгел. Бу татар дини театры аркылы инде без үзебезчә менә халыкка дини мәгълүматны, үзебезнең гореф-гадәтләргә таянып, рухи әхлаги кыйммәтне аңлатуны үзебезгә алдык инде. Аллага шөкер, менә 2011 елдан барлыкка килеп инде 2013тә без Татарстан буйлап гастроль ясадык. Яклыкка Илсен юллар исемле театрлаштырган концертыбызны куйдык беренчесен. Андан соң инде халыкка без аны аңлаттык. Менә болай да үткәреп була дип тамашаларны. Андан соң инде икенчесе булды Булгар җилләр исә дигән программа булды. Андан соң инде Идел Булгарстанында ислам динен кабул итүне күзаллап ясалган тарихи театраль концерт иде. Өченчесе инде менә мәдрәсә белем чишмәсе исемле театрлаштырган концерт. Анысы узган елны куйдык, Аллага шөкер. Ни өчен менә бу театрны барлыкка китерү безгә насыйп булды. Аллага шөкер, менә теге үземнең диссертациямны язган вакытта да минем инде рухи әхлакый кыйммәтләрне күзаллап, яшьләрне тәрбияләү мәсьәләсендә диссертация яклаган идем. Шуның инде башта теориясын ясаган булсам, инде һәм менә практикасына ирештек инде. Аллага шөкер, теге без дөресен әйткәндә, менә бу театр аша, менә бу спектакльләребез аша эстрада концертлары гына түгел, безнең бит әле менә шушы мондый әби-бабайлардан калган гореф-гадәтләр, дини тәрбия һәм шул вакытта инде дини аңлатулар безнең бит халкыбызга күп кенә тәрбия урокларын бирә. Без аларны онытырга тиеш түгел, алар хәтта беренче урында торалар. Әйтеп кенә китәсем килә, мәсәлән, безнең бит инде мәдәният йорты дигән сүз бар, әйме, халыкта? Мәдәният йорты. Менә мәдәният йорты дигән сүзнең аның килеп чыккан чыгуы, ул безнең мәдәният дигән сүздән барлыкка килгән. Мәдәният дигән сүз, ул мәдәният дигән сүзнең тамыры, ул Мәдинә шәһәрен аңлата. Мәдинә, мәдәният. Ни өчен Мәдинә? Мәдинә дигән сүз, ул Мәдинә шәһәрендә булган халыкның холкы бик тыныч булган. Шуңа күрә дә менә татар халкы бәлки белмәскә мөмкин әле. Бу мәдәният йорты дигән сүзнең менә безне мәдәниятка, әхлакка, тәрбиягә алып бара торган йорт булганын. Чөнки аны культура йорты дип әйтәләр. Культура йорты бит рус теленнән кергән. Мәдәният йорты менә дини тәгълиматны һәм шул вакытта дөрес яшәү рәвешен алып баручы йорт булырга тиеш. Кызганычка каршы хәзер инде күрәсез, теге эстрадада төрле юллар бар, дискотека форматлары бар, классик формат бар бит инде, менә дини форматны әле алып бару минемчә ул әле башланып кына китте. Менә бу театр оештыругыз, бу бик матур күренеш. Юлны һәр кеше үзе сайлап ала бит инде, Ильяс әфәнде. Менә бер әңгәмәдә сез булай дип әйткән идегез. Татар халкы дини рухтагы җырларга әле әзерләнеп кенә бара. Ислам динен кабул итүгә менә без быел 1100 елны уздырырга җыенабыз. Халкыбыз әле һаман да әзер түгел. Ничек моны аңлатырга кирәк икән? Чөнки безнең татар халкы менә 70 ел бит инде, үзегез беләсез, дини мәгълүматсыз бар яшәде. Әйтеп кенә китәсем килә. Өлкән буын апа-абыйларыбызга, мәсәлән, никахны укыганнар мич артында күбесенә. Яшерен килеш, гаетләрне укыганнар урамда яки зират кырыйларында, яки бер өйгә кереп бик яшерен булган. Кеше бит инде барыр менә шушы әхлак әдәп тәрбиясе, менә ул совет заманындагы тәрбия сыңып калган. Һәм менә әкренләп менә 2000 елларда хәтерләсәгез, безнең барлыкка килде хәләл бәйрәмнәр форматы, әйме? Әле аракысыз, харамсыз формат. Аннан соң барлыкка килде теге хәләл киемнәр, мәсәлән, хатын-кызларга яулыклар кибете барлыкка килде бит инде. Менә хәләл рестораннар, банкетлар барлыкка килде. Алар бәлли берсе дә юк иде. Дөресен әйткәндә, менә бу әкренләп без кайтабыз, үзебезнең иеләнәбез.
Хәтта менә гафу итегез, сорыйм, менә хәләл колбаса дигән әйберне 99 елны сөйләсәң кешегә, ничек инде колбаса хәләл булырга мөмкин икән дип әйтерләр иде. Ә хәзер хәләл колбасага әйләнеп беттек. Гадәти күренешкә Гадәти әйләнде. күренешкә, иә. Чыннан да, әйе. Апрель айы ул Тукай айы, шулай бит инде безнең бик шагыйребез. Сез автор башкаручы булсагыз да, менә аның иҗатына шулай ук мөрәҗәгать иткәнсез һәм Тукайның Кадер кичәсе дигән шигыренә матур гына бер җыр иҗат иткәнсез. Ни өчен Тукай сезне битараф калдырмады? Габдулла Тукай дөресен әйткәндә бит инде ул бик күренекле шәхес, аның узган елны бит 125 ел юбилее да булды. Кадер кичә дигән аның шигыре ул безнең Кадер кич дигән сүрәнең тәфсире буларак та бара. Ягъни инде шагыйрь аны тәфсир буларак тәкъдим итә халыкка үз заманында. Һәм менә күп кенә хәзрәтләребез, имамнарыбыз әйтәләр, менә моны да ятлаган кеше ди, бу тәфсирне аңлаган кеше ди. Ул ди шул инна анзалнага фи лайлатил кадр дигән сүзләр башланып китә инде ул безнең менә бу сүрә. Ул ди шушы сүрәнең ди тәфсирен яттан аңлаган шикелле була ди. Шуңа күрә дә менә мин дини җыр җырлаган вакытта инде Алла рәхмәте мин аңладым. Әйтәм, моны халыкка тәкъдим итсәк, без инде инна анзална фи лайлатил кадр дигән Кадр сүрәсенең тәфсирен аңлатачакбыз икән дип. Ягъни миңа да савап була аңлаткан кешегә. Аны ятлаган кешегә дә савап була. Шуңа күрә дә инде әле Габдулла Тукайның бит күп кенә шигырьләре күбесе дини. Мәсәлән, туган тел шигыре 4нче куплеты. И туган тел синдә булган, иңелек кылган дигам, ярлык кагыл дип үземне, әткәм әнкәмне ходам дигән шигырь юллары бар. Аның менә карасаң тәрҗемә итеп, ул бер дугага туры килә. Мәсәлән, Аллаһумма фирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Ягъни менә бу дуганы әгәр дә без тәрҗемә итәбез килә икән, Тукайның иҗатына мөрәҗәгать итәбез. Ул 4нче куплеты. Шуңа күрә дә менә бу Кадер кичә дигән җыр аша инде безнең яшьләребезне бигрәк тәрбияләргә насыйп булса иде шушы Тукай иҗаты буенча. Сезнең сүздән тагын менә тормышны дөрес алып бару дигән төшенчә турында әйтәсез. Сез шулай ук бер әңгәмәдә тормышны дөрес алып бару ул сезнең күзлектән чыгып нәрсәне аңлата? Безнең менә дини тәгълиматларга таянган вакытта да һәм инде күп кенә психологлар һәм күп кенә галимнәребез аңлатуы буенча, хәтта Америкада бит инде үткәргәннәр эксперимент, иң яхшы дөньяда, планетада иң яхшы кеше кем дип. Анда булган инде Ньютон да булган, анда башка галимнәр дә булган. Күп кенә шәхестәр инде бөтен галимнәр һәм шулар арасыннан иң беренче урынга чыккан Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям. Безнең Пәйгамбәрбез беренче урынга чыккан. Аны яңадан кабатлап караганнар, яңадан ул чыккан. Тагын кабатлаганнар, тагын ул чыккан. Нәрсә әйтәсем килә? Менә безнең шундый әзрәк кенә кимчелегебез бар татар халкында. Без һәр вакытта эшне эшләгән вакытта Пәйгамбәрбез булай эшләде микән дигән сорауны куймыйбыз үзебезгә. Мәсәлән, карале Пәйгамбәрбез мондый вакытта ничә дигән. Аның мондый вакытта ул нинди эшләр башкарды икән дип. Менә дини тормышта яшәгән кеше, әгәр дә Пәйгамбәрбез сөннәт умыйча яши икән, ул инде дөрес яшәгән булып чыга. Без татар халкы әлбәттә ислам динен 1100 ел элек рәсми рәвештә кабул ителгән халык буларак аңлатып әйтәсем килә, без аны бер нинди авырлыксыз кабул итеп алганбыз. Мәсәлән, кайбер җирләрдә бит сугыш белән кабул итеп алганнар, ә безнең болгар бабайларыбыз сугышсыз кабул итеп алганнар. Үз теләкләре белән, үз ниятләре белән. Хәтта теге Ибн Фадлан каршы килгән вакытта елганың бер ягында безнең галимнәребез, безнең хәзрәтләребез аны тәгъбир белән каршылаганнар. Ягъни ул инде дөресен әйткәндә 922 елда гына түгел, хәтта Пәйгамбәребездән киткән сахабалар инде монда динләп килгән булалар. Шуңа күрә дә менә без менә бу традицияларны, гореф-гадәтләрне саклап калабыз икән, яшьләребезгә аңлаталабыз икән, димәк без инде дөрес яшәү рәвешен алып бара алабыз. Бик матур. Шундый рәхәт сезнең белән сөйләшеп утырулары. Рәхмәт сезгә. Стәлдә күрә мин менә матур гына шундый бер җайланма дип әйтимме соң инде мин бар. Бу сезнең театрның символы. Бер дип уйлыйм. Бу безнең инде Минбәр театрының символы. Минбәр дөресен әйткәндә хәзрәтләрнең, муллаларның менә монда чыгып басып, вагаз сөйли торган урыны. Ягъни менә безнең Минбәр театры ул халыкка Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямның сүзләрен аңлатып бирү. Шуңа күрә дә исемен алдык инде Минбәр дип.
Әлбәттә, монда үзебезнең исемне куярга була иде инде, теге Ильяс татар дини театры дип. Ә Минбәр театры инде ул универсаль. Шуңа күрә дә менә бу Минбәр татар дини театры, аның инде мин инде сезгә бүләк итеп бирәсем килә, ГТР Татарстан каналына. Анда матур шундый матур сүзләр язылган менә безнең артына. Әй адәм баласы, кыл син яхшы гамәл, дөреслекдә яхшы гамәл ул җәннәтнең ачкычы һәм ул сине җәннәткә илтәчәк. Бу хадис шәриф. Шуңа күрә дә Илза ханым, бу сезгә Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Символын. Бик матур. Киләчәктә дә менә үзебезнең халкыбызны Рамазан айларында гына түгел, башка вакытларда да менә шушы матур, күркәм рухи әхлак кыйммәтләр белән тәрбияләргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Ильяс әфәнде, һәм инде Рамазан айлары бара, ураза. Сез иҗат иткән бик матур бер җыр белән тәмамлыйсыбыз килә. Сезгә сабырлык телибез. Матур эшегездә шушлай уңышлар юлдаш булсын һәр вакытта да. Исән-имин булыгыз. Амин, бик зур рәхмәт сезгә. Алла рәхмәт яусын. Киләсе очрашуларга кадәр. Шулай булсын. Салам алейкум. Бүгенгә менә шулар. Мин Әзәх Мәҗәдов сезнең белән сау булашам. Алда әле сезне бик матур бер җыр көтә. Исән-имин булыгыз. Әти, авыз ишәргә вакыт җиттеме әле? Хәзер улым, хәзер. Кояш байый да, пәрдәләрне ябабыз да, азан әйтәбез дә, авыз ачабыз. Иншаллах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу